Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студиядә Лилия Гатина. Алга таба кайбер темалар турында кыскача. Бозга массакүләм чыгу урыннарын контрольгә алдылар. Ни өчен? 9 декабрьдән йөри башлаячаклар. Яңа автобусларны нинди маршрутларда күреп булачак? Бозга массакүләм чыгу урыннарын контрольгә алдылар. Балыкчылардан кышкы сезонны ачарга ашыкмауларын сорыйлар. Исегезгә төшерәбез, 7 сантиметр калынлыкта бозга чыгу тыела. Хокук бозучыларга штрафлар яный. Кыш башыннан бирле Татарстанда бозда ике очрак теркәлгән. Россия Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының республика буенча хезмәткәрләре сүзләренә караганда, су объектларында вазгыять бик катлаулы һәм киеренке. К сожалению, мы уже имеем гибель людей на водных объектах в результате провала под лед. Так, на водном объекте на озере в Актанышском муниципальном районе погиб мужчина, который переходил озеро по тонкому льду, толщина его составляла от 3 до 5 сантиметров. Мы уже имеем случаи спасания людей на оторвавшихся льдинах. А 30 ноября мы уже спасли 6 человек с реки Кама в Алексеевском муниципальном районе, двое из которых привлечены к административной ответственности. Ә Юрий Венедиктов сүзләренчә, хәзерге вакытта боз әле юка, аның калынлыгы 2 сантиметрдан 5 сантиметрга кадәр. Шуңа күрә ул олы кешене генә түгел, баланы да күтәрә алмый. Лед в настоящее время крайне опасен, выход на него смертельно опасен. Берегите своих родных и близких. Яр Чаллыга килгәндә, шәһәрдә сигез кеше күпләп бозга чыга торган урын, дүрт җәяүлеләр кичүе һәм ике автотранспорт съезды бар. Алар куркыныч дип санала. ГИМС дәүләт инспекторлары даими рәвештә патрульлек үткәрә. Безопасным для передвижения человека считается лед толщиной не менее семи сантиметров. В целях недопущения гибели людей на водных объектах и повышения уровня оперативного реагирования в период ледостава на территории города Набережные Челны на базе ЗПСО-6 выставлен временный круглосуточный спасательный пост с применением СВП «Хивус-6». Ноль Мәгъдиев Чаллы районнары администрацияләре башлыкларына кышкы чорда профилактик эш белән шөгыльләнергә кушты. Все, что касается профилактической работы, обращаю внимание глав районов Комсомольского, Центрального, Автозаводского, Схема работы, алгоритм работы понятен. Начало зимнего периода всегда возникают вопросы и трагические последствия того, что не слушают то, что говорят через средства массовой информации, то, что говорят. Гражданнарның су объектларында куркынычсызлык кагыйдәләрен бозулары ачыкланганда һәм 7 сантиметр калынлыктагы бозга чыкканда вазыйфаи затларга 5 меңнән 7 мең сумга кадәр, Юридик затларга 70 мең сумга кадәр административ штраф салына. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Кар Чаллыга да килеп җитте, тик озакка түгел. Төшкә таба юлларда кар юк иде диярлек инде. Бу атнада синоптиклар нинди һава торышын фаразлый һәм шәһәрдәге вазгыятьне машина йөртүчеләр һәм җәяүлеләр ничек бәяли? Тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. Термометр баганасындагы плюс аркасында шәһәр юлларында кар озак сакланмады. Әмма бүген иртән эш урынына бераз озаграк барырга туры килде, дип билгеләделәр автомобиль сөючеләр. Тизлек режимы сизелерлек кимеде, урыны белән бозлавык барлыкка килгән, ди алар. Часы пик просто кошмар, пробки. А если снег и не будут чистить, плохо чистить будут, вообще кошмар будет на дорогах. Вот поэтому коммунальщики, чтобы, ну, подумаешь, там 4-5 месяцев уже, 4 месяца. Декабрь, январь, февраль, март уже таять начинает. 4 месяца надо хорошо работать, надо им. Вот, чтобы люди не страдали. Җәяүлеләр әйтүенчә, узган ел бу вакытта инде кар көртләре булган, хәзер исә кар юк булганы да эри. Насчет снега, если честно, скользко бывает и не везде убирает. Погода хорошая, отлично, теплая. А, все еще. Не скользко ходить? Не, не скользко. Вроде все убирает вовремя. Коммунальщики работают очень хорошо. Просто, может быть, у них нехватка кадров, но ну, скользко, кому-то скользко, кому-то это. Но сегодня просто прекрасный день, снег выпал. Аномаль җылы һава торышы бу атнада да көтелә. Синоптиклар фаразлары буенча, чираттагы атлантик циклон аркасында һава температурасы нормадан шактый югары булачак. Төнлә минус өчкә, минус бишкә, көндез нульдән плюс өчкә кадәр явым-төшем булырга мөмкин. Салкыннар ял көннәренә якынрак көтелә. Төнлә һава температурасы минус унбер-унөч градуска кадәр төшәргә мөмкин, дип кисәтә синоптиклар. Лилия Гатина, Яна Вальдё, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Яңа автобуслар шәһәр юлларында 9 декабрьдә йөри башлаячак. Хәзер алар Дәүләт автоинспекциясендә теркәлү уза. Автобус йөртүчеләр штаты инде комплектланган. Бу хакта мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр мэры Наил Мәһдиев хәбәр итте. Яңа автобуслар кайсы районнарда йөриячәк? Бу хакта алдагы минутларда. Зур сыйдырышлы 44 яңа автобусны шәһәргә узган атнада Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнеханов тапшырды. Нефаслар лизинг дәүләт программасы буенча алынган. Шәһәрдә зур сыйдырышлы барлыгы 135 автобус йөриячәк. Каждый автобус стоит от 14 до 17 миллионов рублей в зависимости от комплектации. Достаточно дорогие автобусы, но они стоят того, чтобы тратиться на них для того, чтобы создавать комфорт и достойные условия для наших горожан. Это очень важно, еще раз говорю. Мы в ближайшее время увидим дополнительные наши автобусы на городских маршрутах. 9 декабрьдән автомобиль транспорты Мәскәү фәнни тикшеренү институты белгечләре эшләгән шәһәр маршрутлары буйлап йөрер дип планлаштырыла. Пассажирлар агымын өйрәнү буенча эш җәй башында ук башланган иде. С учетом всех тех новых обстоятельств, которые сегодня имеют место быть, разработана маршрутная сеть. Новая ее говорить не надо, это не новая сеть, актуализирована маршрутная сеть, разработанная научно-исследовательским институтом автомобильного транспорта города Москвы. Поэтому мы и эти вопросы рассмотрели. Они должны идти друг за дружкой. Новая маршрутная или измененная маршрутная сеть, новые автобусы. Сделать так, чтобы интервал движения был бы приемлемый для горожан, и комфортность и доступность новых микрорайонов тоже должна быть обеспечена. Шулай ук Наил Мәһдиев шәһәр электротранспортының составлары, трамвай юллары искерү белән бәйле сораулар булуын да билгеләп үтте. Пока мы занимаемся автобусными перевозками, но параллельно, безусловно, мы уже приступили к работе по улучшению городского электрического транспорта. Вы знаете, что подготовлен проект за счет средств городского бюджета. Мы подготовили проект по развитию трамвайной сети в микрорайоне Земелекеси. Проектны раслау өчен Наил Мәһдиев башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салаховка бу атнада транспорт челтәрләрен эшләүчеләрне чакырырга һәм массакүләм мәгълүмат чаралары өчен бергәләп тәкъдир итү уздырырга кушты. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Кулдан кулга иртәнге киңәшмәне шәһәр мэры хәрбиләргә ярдәм итү темасыннан башлады. Исегезгә төшерәбез, Наил Мәһдиев сугышчыларга шефлык ярдәмен үзе җибәрә һәм үзе тапшыра. Күптән түгел ул яңадан алгы сызыкта булды. Важный и очень нужный груз был сформирован. Приборы, оборудование, транспортные средства, все, что сегодня необходимо для ведения боевых действий в зоне специальной военной операции. 35 тонна шефлык ярдәме битараф булмаган чаллылар, волонтерлык төркемнәре, шулай ук депутатлар корпусы һәм шәһәр предприятиеләре тарафыннан җыелган. Ноябрь ахырында шәһәр мэры һәм аның командасы СВО зонасында сугышчыларга йөкне шәхсән үзе тапшырган. Как говорится, из рук в руки. Этот принцип с первых дней начала специальной военной операции у нас работает. Глядя друг другу в глаза, за чашкой чая обсуждаем все вопросы, которые есть там, в зоне боевых действий. Обсуждаем вопросы, которые есть в семье каждого военнослужащего, если таковые есть. Безусловно, берем в работу. Такая работа с первых дней городом Набережные Челны и нашими волонтерскими, общественными организациями, неравнодушными гражданами организована. Мы эту работу будем проводить столько, сколько она будет востребована. Наил Мәһдиев сугышчыларыбызга ярдәм иткән барлык битараф булмаган чаллыларга рәхмәт белдерде. Когда говорят, народ и армия едины, Многие, наверное, задаются вопросом, что это такое, где это можно увидеть и потрогать. Потрогать и увидеть это можно в городе Набережные Челны. Товарищ военные комиссары. Поэтому это вот про это. Когда некрасивые слова, да, мы поддерживаем наших воинов, а реальные дела. Иртәнге киңәшмә вакытында Наил Мәһдиев алгы сызыктан кайтканнан соң медицина ярдәменә һәм тернәкләндерүгә мохтаҗ булган сугышчыларга аерым игътибар бирүне сорады. Обратите внимание, я просил бы Ирину Алексеевну и постоянную комиссию городского совета, ее возглавляет Марат Фанисович Мухаммадеев, рассмотреть вопрос помощи и реабилитации наших военнослужащих, вернувшихся из зоны специальной военной операции, как это вообще сегодня организовано. Не только в госпитале ветеранов войн, но и в других лечебных учреждениях нашего города. Мэр ассызыклаганча, бу хәрбиләргә генә түгел, аларның гаиләләренә дә кагыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Чай Гульнара. 100% натуральный. Из сырья Индии, Шри-Ланки и Кении. Гульнара. Приходи, я заварил чай Гульнара. Эх, Гульнара, шундый, тәмле чәй. Устали испытывать стресс во время лечения зубов у ребенка? В клинике Art Smiles есть решение – лечение во сне. Без слез, все сразу, комфортно и безопасно. Здоровые зубы ребенка – наш приоритет. Телефон в Челнах 25 35 35.